Исәнмесез, эфирда хәбәрләр чыгарылышы, студияда Адилә Бұрханова. 1 декабрьдән районда инвалидлар 10 көнлеге башланды. Декада дәвамында төрле чаралар уздырылачак. Бүгенге көндә зәйдә 3000-нан артык физик мөмкинлеге чикле кеше яши. Аларның 198-і балалар. Кызганычка каршы авыру, бәхетсезлек очраклары сабыйларны да аямый. Социаль яклау бүлеге хезмәткәрләре оештырган чарадан безнең репортаж. Какие цвета не слышу? Радужный мячик. Яшьлек без сарайында инвалидлар 10 көнлеге кысаларында үткәрелүче чара бара. Балалар янына зур аю да килде. Социаль яклау бүлеге хезмәткәрләре, волонтерлар берничә сәгатькә генә булса да, балаларны ял иттереп кәефләрен күтәрү өчен тырыша. Мондый чаралар сабыйларның әниләре өчен дә бик кирәк. Районда 198 физик мөмкинлеге чикле бала исәпләнә. Действительно, это сплочает их, они очень раскрепощенного виде себя ведут. Стараемся, чтобы в дальнейшем этим детям было просто удобно посещать все учреждения, которые находятся на территории нашего Заинского муниципального района. Яшьтәшләре белән аралашу мөмкинлегеннән мәхрүм булган сабыйлар өчен мондый очрашуның әһәмияте зур. Уйнап күңел ачканнан соң бәйрәм чәй истәле артында дәвам итте. Теләге булганнар тимер аякта шуарга дип боз өстенә ашыкты. Адилә Бұрханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зәй хәбәрләре. Бергә киңәшләшеп, төпле нәтиҗә ясауга корылган авыл җирлекләре башлыклары семинарының чираттагысы югары мәлем җирлегендә узды. Анда катнашучылар авылның социаль объектларында булып, аларның эшчәнлеге белән таныштылар. Күчмә семинардан безнең репортаж. Районның авыл җирлекләре башлыклары бу юлы югары мәлем җирлегендә. Район башлыгы катнашында күчмә семинар бара. Катнашучылар Фуэль Хакимуллин ихатасында булып, аның крестьян фермерлык хуҗалыгы эшчәнлеге белән таныштылар. Тырыш Хакимуллиннар 50 баш бозау асрый. Он в 2019 году зашел в грант, он получил грант агростартап на сумму 4 миллиона рублей. На 1 миллион он купил трактор сразу с погрузчиком. Этот трактор, значит, зашел в кооператив «Степной Зай». На 3 миллиона, значит, он арендует ферму. У него арендованные земли есть, выращивает 50 телят. Үзләренең җирендә арпа пешән үстерәләр, җәйләрен булынлыкта электр көтүчесе белән малларын тотсалар, кышын махсус утарда да үстерү мөмкинлекләре бар. Кыскасы, эш җитәрлек үзләренә. 19 елны агростап арт программасына кирип, нашел программы буенча эшлибез. Но сегодня уже привыкаем, наверное, большим и многочисленным этим проектам, вот поэтому радуемся пока, как Ильсур Раевич Митрин сказал, спокойно. Шулай ук югары мәлемдә федераль программа буенча яңартылган Басарай елгасы күпере дә аерым игътибарга алынды. Бу күпер авылның бер урамын икенчесе белән тоташтыра. Халык йөрөй, бабайлар килә җомгаларга. Семинарда катнашучылар әле быел гына төзекләндерелгән мәчет белән дә таныштылар. Авылның имамы Айрат Хәзрәт Солтанов мәчеттән кеше өзелмәвен, яше карты намазга йөрүен җиткерә. Семинар барышында янгын куркынычсызлыгы хезмәте бүлекчәсе дә каралды. Шәһәрдән ерак авылларда гадәттән тыш хәл килеп чыккан очракта мондый хезмәтләрнең ярдәме бик зур. Районның 8 җирлегендә шундый янгын сүндерү пункты эшли. Һәрбер җирлекнең халкы бәхетле үзенең җитәкчесе белән диләр бит. Менә бу җирлектә безнең тырыш халык яши, бик күп мал тотып яшиләр монда. Безнең иң күп маллы хуҗалык авыл җирлеге безнең шушы югары мәлем авылы. Семинарның пленар өлеше авыл мәдәният йортында узды. Югары мәлем авыл җирлегенең социаль көнкүреше үзара салым хисабына башкарылган эшләр белән җирлек башлыгы Ленар Сибгатуллин таныштырды. Республиканың мөгезле терлекләрендә ачыкланган бруцеллез йогышлы авыруы турында, аннан саклану чаралары хакында районның баш ветеринар табибы Фуат Исламов сөйләде. Адилә Бұрханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зәй хәбәрләре. Зәйнең көчәнеш астында эшләү үзәгенә Татарстаннан гына түгел, күрше илләрдән дә даими электромонтерлары килә. Алар үзәктә махсус курслар узалар, аннары белемнәрен практик эштә сыйлар. Бу өлкәдә үзләренең эш тәҗрибәләрен ныгыту максатыннан Зәйгә Белоруссия электрчылары килде. Поповка авылына узучы электр линиясы баганасын алыштыру эше бара. Белоруссиядән килгән электромонтерлары утны аермыйча гына төзекләндерү эшләре алып барырга өйрәнәләр. Алар Зәйгә көчәнеш астында эшләү тәҗрибәсен өйрәнү буенча махсус укулар узарга килгәннәр. Хәзер исә шул рәвешле имтихан тапшыралар. До этого у нас в белорусских электросетях не выполнялись работы на действующих линиях под напряжением на 10 киловольт, только на 0,4 выполняли. Сейчас для этого нас сюда прислали на обучение
чтобы мы могли обучиться, ну и у себя в дальнейшем развивать эту отрасль, развитие работ под напряжением на 10 киловольт. Билгеле булганча Шилтер компаниясы җәмгыяте Россиядә һәм күрше чит илләрдә электр көчәнеше астында эш алып бару буенча махсуслашты. Мондый белгечләр әзерләү үзәге Зәйдә эшли. Зәйлеләр үзләре дә еш кына Белоруссиядә булып, бу юнәлеш буенча белемнәрен арттыралар. Данное направление работы под напряжением у нас является передовой. Мы часто с ними работаем на тенденцию увеличения этой работы, потому что это работа под напряжением. Данная линия у нас находится под напряжением, то есть население у нас с электроснабжением. Көчәнеш астында эшләү электр җайланмаларына хезмәт күрсәтүнең иң заманча алымы булып тора. Аның өстенлеге халыкны электр энергиясе белән тоткарлыксыз тәэмин итү дип белгечләр. Адилә Борханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зәй хәбәрләре. Зәй тарихына тагын бер бөек ватан сугышы каһарманы өстәлде. Гвардия эстабарлар отряды орден табуга ирешәләр. Шушы көннәрдә бүләк иясенең балаларына тапшырылды. Әлеге чарадан безнең репортаж. Пожалуйста, примите и храните как. Раз, два. Бөек ватан сугышында катнашкан якташыбыз Андрей Минеевның табылган орденын балаларына тапшыралар. Күрсәткән батырлыклары өчен 2нче дәрәҗә ватан сугышы орденын җиңүнең 40 еллыгы уңаеннан бирергә тиеш булалар. Он так медалями дорожил, всем этим дорожил, и как он попал туда, к Светлому озеру, мы сейчас недоумение, конечно. Спасибо поисковикам нашим за то, что нашли нас, нашли орден Папин и вручили нам сегодня. Мы горды и будем беречь его. Андрей Минеев орденын Яктыкүл авылында табалар. 2 ел дәвамында аның иясен эзләү эше башлана. Аннары Россия оборона министрлыгы аша орден номеры буенча аның иясен хәрби юлын ачыклыйлар. Тик бүләкнең Яктыкүл җирлегендә табылуын беркем дә аңлата алмый. Когда созвонились с родственниками, говорят, мы не получали ее вообще. У нас в это время здесь вообще не было в Заинском районе. Поэтому как она здесь оказалась, орден, мы не знаем. Сейчас самое главное, что орден сейчас в той семье, в которой он принадлежит. Хәзер орден Минеевлар гаиләсенең кадерле яткәре булачак. Адилә Борханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зәй хәбәрләре. Иске Зәй урамында машинада баручы бер ир-ат бик кызык кышлар очраткан. Кешедән курыкмыйча бер көтү кыртавыкларының юл аша чыгып баруын видеога төшереп алган. Кызыклы видео интернетта бик тиз таралды. Соры кыртавыгы күчмә кыш түгел, салкын кышларны да безнең якларда чыгарга мөмкин. Чакырылмаган кунакларның бистәгә ничек килеп чыгуы билгесез. Күп тереклек ияләре кебек кышын үзләренә азык эзләп, халык яши торган тирәгә якынрак киләләр дип аңлата биология укытучылары. Бүгенге шундый хәбәрләр иде. Районыбыз турында яңа һәм тулырак мәгълүматны сез Зәй яңалыклары сайтыннан һәм безнең социаль челтәрләрдән белә аласыз. Зәй фоклары һәм Новый Зәй газеталарына 2024 елның 1нче ярты еллыгы өчен язылу бара. Районда булган вакыйгалардан хәбәрдар буласыгыз килсә, басма матбугатка язылыгыз. Мин сезнең белән сау булашам, исән-имин булыгыз.